спикер хәзер монда тагын да җитдирәк булырга кирәк, чөнки актанышлар килә. Артур әфәнде Гали Әхмәтов, бу атаклы адымнар полилингваль мәктәбе, Түбән Камадагы мәктәпнең мөдире. Ул Артур әфәнде күп телле мәгариф, ягъни туган телне өйрәнүдә яңарыш турында чыгыш ясаячак. Артур әфәнде, әгәр сезнең микрофон техника рөхсәт итсә, әйдәгез без мәктәп турында, полилингваллек турында, полилингваллек тәҗрибәсе турында ишетергә теләр идек. Сүзне сезгә бирәбез. Хәерле көннәр барыгызга да. Мине ишетәсезме? Бик яхшы ишетәбез. Дәвам итегез. Бик яхшы алайсың. Чөнки чыннан да менә бу полилингваллек турында сезгә берничә мәгълүмат әйтеп китәсе килә иде, чөнки барыбер менә бүгенге көндәге вазгыятьтә, әгәр дә инде искә төшерсәк, 17нче елны безнең Татарстанда күп кенә ата-аналар татар телен өйрәнүдән баш тарта башладылар. Һәм шушы челлендж дип әйтик, ул чыннан да безнең мәгариф өчен, безнең хакимият өчен зур бер челлендж булды. Һәм шушы челленджка нинди җавап бирергә дигәндә, адымнар шушындый бер җавап булдырадыр, шундый бер сынау вакыты килгән дип әйтәсем килә. Ни өчен җавап? Чөнки менә хәзер мин аның турында кыскача гына сезгә үземнең чыгышымда әйтеп китәчәкмен. Һәм шулай ук менә әгәр дә инде без исәпкә алсак, үзебезнең адымнар мәктәбен һәм инде гомумән үзебезнең Татарстанда менә шушы 6 адымнар мәктәбе бүгенге көндә алар эшләп киләләр. Һәм менә шушы мәктәпләр, алар менә нәрсәсе белән башка мәктәпләрдән аерыласың, һәм менә аның укыту методикалары, мәсәлән, яки укыту системасында нинди үзенчәлек сизеләсең дигән әйбергә минем кыскача гына сезгә җавап бирәсем килә. Һәм әгәр дә инде без адымнар мәктәбенә килсәк, безнең үзенчәлекләр әлбәттә нәрсәдән сизелә. Иң беренче чиратта әлбәттә ул безнең мөхит дигәндә, чөнки башка мәктәпләрдән аермалы буларак, әлеге мәктәпләрнең төзелешенә күп кенә акча бүлеп бирелгән әлбәттә. Һәм кызыксындыру чарасы буларак башка мәктәпләрдән аермасын хәзер сез үзегез дә экраннарда күреп китерсез. Менә ниндирәк мәктәпләр икән, әгәр дә бер тапкыр адымнарда булмасагыз, мин сезгә кыскача гына шундый бер экскурсия үткәреп аласым килә. Яхшы.
Кыскача гана алганда, менә безнең мәктәпнең тышкы күренеше шушыннан гыйбарәт. Һәм инде әлбәттә тышкы күренеше матур булгач, аның эчке дөньясы да, эчке хәяты да матур булырга тиеш. Һәм шуны исәптә тотып, менә безнең мәктәпнең үзенең миссиясе билгеләнде. Һәм без аны татар теленә тәрҗемә иткәндә, ул бик шәхесләрне тәрбиялибез дип тәрҗемә итәбез инде. Ләкин аның төп чыганагы дип әйтик, ул инглиз телендә Nurturing Great Generation дип аталган иде. Рус теленә тәрҗемә иткәндә Воспитываем великое поколение. Һәм менә шушы миссия ул безне һәр көнне эшкә килергә, балаларга белем бирүгә һәм аларга татар теленә мәхәббәтне уятуда шулай ярдәм итүче бер фактор булып тора. Шулай безнең үзебезнең философиябыз бар. Ул философия безнең эштән тора. Беренчесе әлбәттә инде аның бөтен адымнарга да хас булган белемгә һәм бердәмлеккә юл дип атала торган фәлсәфә дип әйтик. Чөнки әгәр дә халыклар бер-берсенең телләрен, бер-берсенең мәдәниятләрен белмиләр икән, бу инде рус милләтенә, татар милләтенә кагыла. Демәк, алар арасында чын-чынлап бердәмлек булмаячак. Шуны истә тотып, беренче президентыбыз Тимер Шәймиевның белемгә һәм бердәмлеккә юл дигән адымнарга хас булган үзенә күрә бер фәлсәфәсе бар. Менә шушы фәлсәфә нигезендә әлбәттә инде безнең эшебез алып барыла. Әгәр дә исәпкә алсак, икенче фәлсәфәне ул безнең фикер йөртүче яки фикерләүче балалар үз өстендә эшләргә әзер булган укытучылар һәм инде ярдәмгә әзер ата-аналар дип атала. Чөнки бу һәрбер мәктәпкә хас булган бер парадигма булырга тиеш. Чөнки без әгәр дә балаларны фикер йөртүгә, алар ни өчен белем алалар һәм инде белемнәрен кайда куллана алалар. Моңа әгәр дә без өйрәтмибез икән, димәк, мәктәпнең тулайым алганда белем бирү дәрәҗәсе бик түбән булачак. Һәм инде укытучылар коллективына килгәндә, инде ул барыбер без адымнар мәктәпләренә укытучыларны сайлап алырга тырышабыз һәм күбесенчә бездә бүгенге көндә татар телен белгән укытучылар эшли. Бу да бик мөһим. Чөнки рус милләтеннән булган укытучыларыбыз да бар, ләкин алар менә шулай килеп чыкты. Яки аларның иптәшләре татар, яки алар ничектер менә татар телен каяндыр өйрәнгәннәр. Менә шундый укытучыларыбыз бар безнең. Менә әле күптән түгел бер шундый өстәл артында утырып җыелып аш үткәргән иде дип әйтсә була. Һәм анда әлбәттә ул ифтар ашы, ләкин рус милләтенә булган коллегаларыбыз да бик теләп катнаштылар. Һәм шул вакытта бу нәрсәне аңлатам, менә безнең укытучылар барыбер дә үрнәк булырга тиешләр балаларга. Менә алар үзләренең мисалларында, үзләренең үрнәкләрендә күрсәтергә тиеш. Менә татар телен әгәр дә алар рус милләтеннән булса да, менә аларга да кирәк икәнен, әгәр дә алар аңлаталар икән, бу инде укучылар өчен дә зур бер этәргеч булып тора алга таба татар телен өйрәнүдә. Һәм инде безнең өченче фәлсәфәбез ул локаль фикерлибез. Локаль фикерлибез монда аңларга кирәк мәктәп мәнфәгатьләрен күзәтеп фикерләүдә. Һәм инде шуның өчен без глобаль эшләргә әзербез дигән безнең максатыбыз бар. Чөнки безнең шулай партнерларыбыз, көчле партнерларыбыз бар. Менә алар турында да сезгә әзрәк әйтеп китәрбез. Үзебезнең тагын алга таба безнең кыйммәтләребез бар. Ул әлбәттә инде безнең адымнарның фәлсәфәсенә туры килә торган кыйммәтләр. Гомумән халкыбызга туры килә торган кыйммәтләр дип әйтер идек. Ул хөрмәт, тәртип, әхлак, күңел сафлыгы. Һәм булар барысы да менә безнең уку йортының асылын тәшкил итәләр. Менә шушы әгәр дә без моментларга дип әйтик, менә шушы төшенчәләргә әгәр дә без акцент ясасак, без чынлап бөек шәхесләрне тәрбияләүгә ирешәчәкбез дигән өметебез зур. Һәм инде безнең белем бирүдә нинди үзенчәлекләребез бар тагын шулай. Әлбәттә инде ул безнең белем бирү рус теле һәм татар телендә генә бармы, инглиз телендә дә бар. Һәм шуңа күрә Клил системасын яки инде инглиз телен фәннәр аша өйрәтү яки анда фәннәрне инглиз теле аша өйрәтү әлбәттә шушы система аша алып барыла. Без әлбәттә моның буенча әле теге төп профи яки анда мастерларга җитмәс идек, чөнки без әле тәүге адымнарны гына ясыйбыз.
Ләкин инде моның буенча безнең укытучыларыбыз төрле курсларда яки монда үзебезнең коллегаларыбыз белән аралашып, белемнәребезне туплыйбыз һәм арттырабыз һәм шуны тәҗрибәбездә кулланабыз. Һәм функциональ грамоталыкны арттыру яки анда 4К компетенцияларны үстерү яки анда кыйммәтләргә нигезләнгән белем бирү яки инде value based learning бу инглиз телендә әйтелгән. Бу әлбәттә әллә ни яңалык та түгел. Барыбер безнең адымнар мәктәбенең үзенчәлеге булып торган шушы 4 төшенчә бу төп мәгарифкә килгәндә. Сорау бирергә мөмкин, менә сез сөйлисез, менә адымнар турында, ләкин татарча укыталармысыз дигән сорау әлбәттә менә бу конференцияның һәм бүгенге очрашуның төп сорауы була торгандыр. Әлбәттә безнең татар телендә фәннәребез алып барыла, ләкин мин әйтмәс идем аны 100% дип, 100%-ны тәшкил итә алмый, ни өчен дигәндә, чөнки безнең төрле милләт балалары шулай бездә укыйлар. Һәм инде шуны исәптә тотып, без менә барыбер алып барырга тырыштык. Иң беренче чиратта ул безнең башлангыч чорында безнең 25% татар телендә булса, 75% рус телендә башланып киткән бу ел башында дип әйтик инде. Менә бүгенге көнгә без аны менә ярты 50% русча, 50% татарча җиткерергә тырышабыз. Ләкин әлбәттә кыенлыклар бар. Ничек кенә булмасын, менә бу фәннәрне татар телендә укыту өчен әлбәттә безнең иң кирәкле булганы әлбәттә кадрлар бар. Шуның белән горурлана алабыз, ләкин бу теге инде менә без генә эшли алабызмы дигән бер сүз түгел, без генә эшлибезме дигән әйбер түгел, ләкин моңа без акцент ясыйбыз дигәнне аңлата. Һәм инде киләчәктә дә моның турында без безнең эшчәнлек барыбыз дип ышандырасым килә. Шулай ук безнең монда кызыл белән, яшел белән билгеләнгән фәннәр алар безнең татар телендә алып барыла. Инде кызыл белән билгеләнгәннәре алар 3-4 сыйныфтан соң безнең инглиз теленә әкрен-әкрен генә күчә башлыйбыз. Һәм инде менә төп мәгариф исәпкә алганда ул безнең 5-нче сыйныфтан алып 9-нчы сыйныфка кадәр. Димәк, тарих фәнне, рәсем сәнгате, физик тәрбия, менә ул фәннәр безнең татар телендә алып барылачак 5-тән алып 9-га кадәр. 9-дан соң инде 11-нче класста без бу фәннәрне тулаем дигәндә рус теленә күчәчәкбез дигән фаразларыбыз бар. Һәм инде төп мәктәптә, төп мәгарифтә безнең 5-нче, 9-нчы сыйныфларда музыка, технология фәненә алар инглиз телен кертеп алып барыла. Һәм инде 7-нче, 9-нчы сыйныфларда алгебра, геометрия, география, биология фәннәре шулай ук инглиз телендә, өлешчә инглиз телендә укытыла дип әйтер идек. Әлбәттә, тулысынча менә бу фәннәрне укыту яки татар телендә, яки инглиз телендә ул әлбәттә инде безнең өчен зур бер сынау, зур бер нәрсә дип әйтим. Инглиз теленнән алынган сүз challenge бит ни өчен дигәндә, беренчедән моңа балаларның да әзер булуы кирәк. Без бүген күрәбез, менә аларның да телгә булган сәләтләре әкрен-әкрен үсеп килә. Менә гомумән телне белмәгән балалар бүгенге көндә безнең сыйныфларда утыручы. Исемнәрен әйтеп тормыйм, ләкин бик күп балалар бар. Якынча алганда безнең 70% балаларның татар балалары булса, татар гаиләләренә яки инде аларның катнаш гаиләләр булырга мөмкин. 30% аларның рус телле балалар. Һәм әлеге балаларны татар теленә өйрәтү әлбәттә ул бик зур энергия таләп итүче эш, чөнки беренчедән алар моңарчы менә шул 17-нче елдан башлап дип әйтик инде. Гомумән татар телен укымыйча менә бүгенге көндә әлеге мөхитне күреп, без шуннан адымнарда укырга телибез дип, татарча өйрәнергә әзермесең дигән сорауга әйе, без әзер дип киләләр. Һәм менә без аларны әкрен-әкрен татар теленә татар теленә укытырга тырышабыз. Һәм моның нәтиҗәсе юк түгел, чөнки безнең татар теленең үзен генә алсак та, ул безнең атнага 4 сәгать керә. Һәм бу бик яхшы саннар дип әйтер идем мин, чөнки бик күп мәктәпләрдә ул иң күп дигәндә 3 сәгать булырга мөмкин, ләкин бездә ул 4 сәгать.
менимче барыбер шулай ук Адымнар мәктәбенең башка мәктәпләрдән аерылып тора торган бер фактор булып тора. Һәм инде тәрбия юнәлешенә килсәк тә, безнең чыннан да әлеге юнәлештә дә эш алып барыла, чөнки өйрәтү бер әйбер, ләкин шулай ук мәдәниятне өйрәтү яки анда татар теленең яки инде татар мәдәниятенең үзенчәлекләренә өйрәтү шулай ук безнең бер юнәлешебез. Һәм әлбәттә без бу юнәлештә үзебезнең тарафдарларыбызны таптык. Әлбәттә ул безнең Сәләт оешмасы һәм шул буенча бер Адымнар мәктәбендә Сәләт сыйныфлары эшләп килә һәм Сәләт клубы бар безнең мәктәбебездә. Менә видеода да күренде, ул сары футболкалы балаларның тәмсез вакытында узган турытаяклары яки башка чаралары. Һәм шулай ук безнең үзебезнең журналистика буенча да беренче адымнарыбыз бар. Ул да булса Адымнар Times безнең газетабыз чыгып килә. Әлбәттә ул әлегә менә ай саен чыкмый, ләкин ярты еллыкка бер чыгу һәм аның сыйфаты ягыннан да ул әлбәттә булмасын барыбер аерылып тора. Хореография түгәрәгендә без менә бер милли юләргә игътибар итәбез. Шулай ук безнең Адымнар анимация мультстудиябыз бар. Ул анимация буенча шулай ук татар әкиятләрен яки инде бер кулинар дәресләрне дип әйтик, мәсәлән, чәкчәк пешерү яки ниндидер бер мультфильмнар яки ниндидер бер әкиятләрне татар телендә мультфильм формасында бирү. Шулай ук әлеге студияның вазифасы булып тора. Театр бар, татарча театрыбыз, шулай ук әлбәттә милли көрәш. Безнең шулай ук тагын бер үзенчәлек, ул инде татарча җомга дип атадык без аны бу көнне. Безнең укытучыларыбыз калфаклардан киләләр һәм инде ир-егетләребез Түбәтәйдән. Бу көнне татарча гына аралашырга тырышабыз. Шулай ук татарча җырлар, татарча яңа сүзләр өйрәнүне шушы көнне аеруча игътибар бирелә әлеге көн дәвамында дип әйтик. Әлбәттә бу шулай ук 100% без татарча аралашуга әле күчмәдек, чөнки барыбер телне белү дәрәҗәсе үсә, ләкин менә иркенләп аралашырга әле безнең мөмкинлегебез бик җитеп бетми. Ләкин кечкенә булмасын, өлешчә балаларыбыз бар, саф татар телендә аралаша торган балаларыбыз, менә укытучыларыбыз инде алар белән куллану теле аларның әлбәттә татар теле. Шулай безнең башка партнерларыбыз дип әйткән идек монда. Адымнар ул ниндидер бер кебек кенә эшләүче оешма түгел. Без менә 6 адымнар бар бүген көндә Татарстанда. Һәм инде без Түбән Кама Адымнары 5нче мәктәп. Һәм без һәр айны дип әйтик, менә бер-беребезгә ирешеп торабыз, бер-беребезнән ниндидер бер яхшы белән дип әйтик, инде ниндидер бер яңа алымнарны күрсәтәбез һәм бер-беребезгә карап, үзебездә дә шундый бирләрне булдырырга тырышабыз. Мәсәлән, шулай ук безнең Адымнар Алабуга иң беренчеләрдән булып ачылган мәктәп. Ул ата-аналар өчен татар теленнән олимпиадалар үткәрә һәм безнең ата-аналарыбыз чарада катнашалар. Шулай безнең балалар бакчалары белән һәм инде белем бирүче оешмалар белән дә шулай эшчәнлегебез алып барыла. Һәм милли мәгариф салаларында да безнең әлбәттә безнең партнерларыбыз бар. Ул да булса, мәсәлән, татар гимназиялары, шушы Түбән Кама шәһәренең татар мәктәпләре һәм Адымнар да менә Түбән Камада булган милли нидә булса мәгарифтә юнәлешләр була икән, милли юнәлешләр дип әйтик.
Biz de әлеге чараларда бик актив катнашабыз һәм гомумән алганда мәгариф бүлеге безнең мәгариф бүлегенең шундый бер бүлекчәсе дип әйтик инде. Ул һәрдаим безне шулай контрольдә тотып тора. Шуның эчендә без инде әлбәттә киресенчә аны үстерергә тырышабыз. Кыскача гына алганда, менә без ничек дип әйтә алабыз, ни өчен татар телен үстерүдә яңарыш чаткылар дип атадык, чөнки рус милләтеннән булган балалар да әгәр дә инде без татар телен ирекле рәвештә өйрәнергә телибез дип киләләр икән, бу чыннан да зур яңарыш дип әйтер идем. Чөнки масса күләм баш тарткан чорда шушындый балаларның безгә килүләре һәм инде аларның Иванов Петя, яки анда Иванов Вадим, яки анда Петров Данилларның, мәсәлән, бу исемнәрне баштан уйлап әйтмәдем, бу чыннан да бездә укучы балалар. Әгәр дә инде әлеге балалар тарих фәнен татарча ятлап булса да менә дәресләр буенча өйрәнәләр икән, димәк инде бу барыбер инде бер яхшы этәргеч дип әйтер идем үзебезнең телебезне үстерүдә һәм милли мәгарифне үстерүдә. Һәм шуңа күрә игътибарыгыз өчен бик зур рәхмәт. Шушының белән мин үземнең сана узак булган чыгышымны тәмамлыйм. Бик зур рәхмәт. Рәхмәт бик зур, Артур абай. Оештыручылардан да рәхмәт, чөнки миңа Рауил яза, Рима, без бик ашыгабыз, без бик тиз барабыз дик. Инде тигезләнде вакыт. Өстәмә рулап чыгарасы калмады. Һәм монда бик күп сораулар килә. Хәтта минем шәхси нигә килә. Личкага Рима бу әфәнденең контактларын бирә алмассызмы? Баламны шунда укырга кертәсем килә дип. Һәм аңа кадәр шундый бер сорау. Башка өлкәләрдән, башка төбәкләрдән чит шәһәр балаларын бу мәктәпкә укырга кертергә буламы дип сорыйлар. Нәрсә әйтәсем килә, башка төбәкләрдән әгәр дә инде сезнең балаларыгызны адымнарга бирәсегез килә икән, сезгә минемчә бирергә кирәк Актаныш адымнарына һәм Казан адымнарына, ни өчен дигәндә, чөнки аларда интернат бар. Чөнки бездә интернат юк, менә бу проблема булып тора. Әгәр дә инде сезнең балагызның тору мәсьәләсе, Түбән Камада тору мәсьәләсе әгәр дә хәл ителгән икән, аны эшләргә була, ләкин хәл ителмәгән икән, бу зур сорау, чөнки бездә менә интернат булмагач, әлеге мәсьәләне хәл итү нәрсә дип әйтим, җиңел әйбер түгел. Шуңа күрә интернат буларак эшләүче ике мәктәпне мин сезгә әйтеп киттем. Бу да булса безнең адымнар Казан һәм адымнар Актаныш. Аларга әгәр дә чыксагыз, минемчә алар сезгә бик теләп сезнең балаларыгызны укытырга әзер булырлар дип әйтәсем килә. Рәхмәт бик зур. Дәвам итәбез. Мәктәп персоналы татар телен беләме? Хезмәтләндерүче персонал татар телен беләме дип сорыйлар уфалар. Әлбәттә беләләр, чөнки мәктәпкә эшкә алганда һәрбер кешедән шәхсән үзем алып барам. Иң беренче сорау татарча беләсезме дигән сорау була. Һәм әйтәм бит, менә безгә рус теле укытучылар бар безнең. Алар Марина Вячеславовна һәм Ксения Сергеевна. Ләкин менә шулай килеп чыкты, менә алар татарча беләләр үзләре. Марина Вячеславовна ни өчен белә, чөнки аның иптәше татар. Һәм гомумән балалардан менә татар исемнәре белән Әминә һәм Мәдинә Мәликә инде берсе әгәр дә исемдә дөрес калган булса. Һәм шулай хәтта тех персоналны алганда да без барыбер татар телен белүләрен шарт итеп куябыз. Һәм милләт монда мөһим түгел, чөнки керәшен татарлар да бар. Ничек кенә булмасын, тел мөхитен саклау ниятеннән без барыбер шушы тел белүне критерий буларак эшкә алганда
Бик зур рәхмәт, аңлашылды. Дәвам итәбез. Мәскәүдән Ринат Хөснетдинов сорый. Полилингваль форматлы мәктәпләр Россиядә яшәүче милләттәшләр өчен һәр өлкәдә булырга тиеш дисәм, килешәсезме? Адымнар филиаллары буларак дип сорау бирә. Бүгенге көндә менә полилингваль мәктәпләр әлбәттә инде алар филиал буларак башка регионнарда ачылса бик яхшы булыр иде. Ләкин һәрбер әйбер финанска әйләнеп кала, чөнки бу мин хәл итә торган гына әйбер булса, инде күптән бөтен җирдә ачып бетергән булыр идем. Ләкин әлбәттә монда безнең республиканың яки регионнарның да бу өлкәдә тырышлыгы кирәк. Шуны әйтәсем килә, без Башкортстан белән тыгыз элемтәдә эшлибез. Әгәр дә игътибарга алсак, Түбән Кама түгел инде. Нефтекамск шәһәрен, аларның исемнәре дә безгә якын, Нижнекамск һәм Нефтекамск. Анда белем мәктәбе бар, полилингваль мәктәп. Әлеге мәктәптә мин март аенда булып кайттым. Һәм ул мәктәп шулай ук Башкортстанда булуына карамастан, полилингваль мәктәп буларак татар теленә игътибарны бирүче, тиешле дәрәҗәдә бирүче бер мәктәп булып тора. Һәм инде аларның шулай икътисади гына түгел, материаль техник базасына игътибар итсәк тә, шулай югары дәрәҗәдә. Бу әлеге мәктәпләрдә мин ниндидер бер эталон дип әйтер идем регионнарда эшләүче полилингваль мәктәпләр арасында. Шуңа күрә бу эш әкрен-әкрен барыр дип өметләнәсем килә. Чөнки бүген Татарстанда бар, Башкортстанда бар, башка регионнарда да әкрен-әкрен барыбер мондый мәктәпләр ачылмый калмас. Әгәр дә инде безнең татар мәдәни автономиялары шундый инициативалар белән чыгып, полилингваль мәктәпләрне булдыруга үзләренең өлешләрен кертсәләр, минемчә, бу кузгалыр дигән. Аңладык. Рашаттан сорау, Артур әфәнде, ишетмей калдым. Татар телен сездә процентлап күпме бала укый дип сораган. Татар телен бездә 100% бала укый. Монда процентлап мин әйткән идем, безгә килгән балаларның белү түгел, милләт ягыннан процентларын дип әйтик. Мәсәлән, якынча 30%. Рус милләтеннән булса 70%, катнашкан татар милләтеннән булган гаиләләр. Һәм ничек булмасын, без барыбер һәм һәрберсенә дә татар телен инде ул шарт рәвештә укытыла. Һәм килгәндә без ата-аналар белән сөйләшәбез. Сезгә чыннан татар теле кирәкме соң? Нәрсәгә кирәк ул сезгә дигән сорауларны бирәбез. Һәм инде алар безгә әйтәләр, менә без Татарстанда яшибез, ничек инде татар телен өйрәнмисез? Ничек инде татар телен безгә белмәскә дигән сорау белән үзләренә сорау биреп, һәм безгә килгәндә алар әзерлек белән киләләр татар телен өйрәнүгә. Шуңа күрә 100% татар телен өйрәнү бездә алып барыла һәрбер сыйныфта. Рәхмәт бик зур. Сораулар бетте ахыры. Журналистика буенча менә тәкъдим бар. Белем радиосы сезгә килергә, танышырга тәкъдим итә. Һәм шушының белән сораулар тәмам дип беләм. Артур әфәнде, сезгә бик зур рәхмәт. Бик төпле чыгыш булды. Сорауларны һаман да чатта калдыра аласыз. Әлбәттә, без элемтәдә безнең спикерлар Аллаһка шөкер бик ачык элемтәгә тиз керә.